Катя, сәлем. Нәрсә булды? Сәлем Алсу. Бер ни дә булмады. Киләсе атнада Уфадан кунаклар килә. Аларга шәһәрне күрсәтергә кирәк. Кая алып барырга белмим. Ә мин сиңа булыша алам. Безгә дә җәй көне кунаклар килде. Мин аларга шәһәрне күрсәттем. Шулаймыни? Әйбәт, әйдә сөйлә, кая бардыгыз? Башта Казан турында сөйләм. Казан – борынгы шәһәр. Аңа 1000 елдан артык. Казан – Татарстанның баш каласы. Яхшы, аннары? Башта Кремльне күрсәтергә кирәк. Муса Җәлил һәйкәлен, Сөембикә манарасын, Кол Шәриф мәчетен, Благовещение соборын. Аннары Казан су буена барыгыз. Ул Кремль янында. Анда шундый матур кафелар, кызыклы урыннар бар. Бергә 4 урынлы велосипедка утырыгыз да яр буйлап йөрегез. Аннары милли мәдәни үзәккә керегез. Анда хәзер бик кызык күргәзмә үтә. Кайда урнашкан? Шунда, елга буенда, тау башындагы кызыл бина. Анда хәзер динозаврлар турында күргәзмә бара. Без әтием белән бардык. Миңа бик ошады. Аннары төшке аш вакыты җитә. Берәр кафеда ашарбыз. Юк, кунакларга иң шәп кафе кирәк. Татар милли ризыклары белән сыйла. Бауман урамына барыгыз, анда берничә шундый кафе бар. Өчпочмак, тыкмачлы аш, борщ. Төшке аш вакыты җитмәдеме әле? Аннары музейга бара аласыз. Мәсәлән, Сынды сәнгать музеена. Ә кич белән опера һәм балет театрына барыгыз. Без анда балет карадык. Туганнарыма бик ошады. Зур рәхмәт. Аңладым. Шәп бит. Үземнең дә балетка барасым килә. Театрдан соң тагын кая барырга мөмкин? Балет соң бетә. Театрдан соң кайтасың да, йокларга ятасың.